بذكر الله ترتاح القلوب. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Кайбер очракларда мөселманнарга әйдә инде намазга бас, намаз укы дип әйтәсең. Әйдә инде ураза килде бит, ураза тот дип әйтәсең. Алар бик акыллы фикер әйтәләр. Коръән аят белән ла икраһа фид-дин, динебездә көчләү юк диләр. Динебездә көчләү юк, әлбәттә, андый аят бар. Ла икраһа фид-дин. Ләкин ул кешеләргә кагылышлы микән? Әгәр дә кеше иман китермәде икән, әлбәттә, көчләү юк. Телисен ислам динен кабул итәсен, телисен кабул итмисен. Ләкин әгәр дә син инде мин мусульман дидең, әлбәттә, син өстеңдә намазы да, уразасы да, малың җитәрлек булса, хаҗы да, әни-әтиеңне хөрмәтләү дә. Шуңа күрә бер яктан ла икраһа фид-дин дип Аллаһ субхана ва тааля кушканны үтәмиләр. Икенче яктан кайбер чакларда дингә кереп, төрле-төрле секталарга керә башлыйлар. Шуңа күрә кайбер кешеләр бер чиктән икенче чиккә сикереп йөриләр. Хәтта шундый дәрәҗәгә җитәләр, үз өсләренә кем иманлы, ә кем имансыз дип җиртә башлыйлар. Син иманлы, син имансыз, син кәфер, син болай тегеләй дип, Алла сакласын, сугышларга хәтлек шундый фикерләр дә кайбер чакларда әйтәләр. Ә бит ислам дине урта юлдан барырга чакыра. Бер чиктән икенче чиккә сикермәскә куша. Урта юлдан барса, менә шул дөрес була үзенең йөрәгендә дә, дөньяда да, ахирәттә дә. Һәм Аллаһ субхану ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә дә, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ла янһакумуллаһу аниллазина лам юкатилукум фид-дин ва лам юхриджукум ан табаррухум ва туқситу илайһим инналлаһа юхиббул муқситин. Ислам диненә каршы сезнең белән сугышмаган һәм сезне йортларыгыздан куып чыгармаган кешеләр белән яхшы муамәләдә булудан һәм аларга гаделлек кылудан Аллаһ сезне тыймый. Аллаһ гадел булганнарны сөядер. Мумтахина сүрәсе 8 нче аять. Шуңа күрә бер яктан бер нәрсә эшләмиләр, бер шик, икенче як, Алла сакласын, төрле радикаль агымнарга керә башлыйлар. Үзләре сөннәт дип, Коръән дип кычкыралар, ләкин еракта үзләре шул сөннәттән һәм Коръәннән ерак булучылар да, кардәшләрем, күп. Шуңа күрә ислам динебез урта юлдан барырга чакыра. Бу дөньяны да алып бар, теге дөньяны да алып бар, ләкин белем белән. Сез аны беләсез, Умар ибн Абдул Азиз шундый матур сүзләр әйтә, кем дә кем белмичә берәр гамәл кыла икән, дөньяда булсынмы, ахирәттә булсынмы, белмичә аны эшли икән, икән, димәк, файдага караганда күбрәк зыян китерә. Үзенә дә, җәмгыятькә дә. Яшәгән җәмгыятькә дә, кардәшләрем. Алла сакласын. Алла субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә, әйтте, әй мин сезгә хәбәр биримме, гамәлдә алданучырак, каты хәсрәткә тиешлерәк кешеләрдән. Ул алданучы кешеләрнең дөньяда гамәлләре батыл булды. Ягъни барча эшләре Аллаһуга каршы булды. Шулай булса да яхшы эш эшлибез, изге гамәл кылабыз дип уйлыйлар. Ул алданучылар Раббиларының аятьләренә һәм кубарылып Аллаһуга юлкуга ышанмадылар. Һәм аларның барча гамәлләре юкка чыкты. Кыямәт көнендә алар өчен үлчәү куймабыз, чөнки үлчәлергә, үлчәргә саваплары булмас. Әл-Кәһф сүрәсе 103-нче, 105-нче аятлар. Ибн Касир менә бу аятта, мисал өчен әйтәм сезгә, бу аятта Ибн Касир аль-Хариҗитлар дигән секта турында сүз бара ди. Секталар әлбәттә күп. Менә шуларның берсе мисал итеп хариҗитлар. Артык эчкә кермичә әйтсәк, алар бу кәфер, теге кәфер, бу имансыз, теге имансыз дип йөриләр, кардәшләрем. Ә галимнәр Имансыз дигән сүздән куркалар иделәр. Уттан шикелле куркалар иделәр. Чөнки Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи вәгъдәсе бар. Әгәр дә бер кеше икенче кешегә имансыз дип әйтте икән, кафир дип әйтте икән, бу сүз икесенә, ягъни икесенең берсенә кайтачак. Я теге хакыйкый рәвештә имансыз булыр, я бу сүз үзенә кире кайтыр. Шуңа күрә галимнәр әгәр дә берәр кешенең берәр имансызларын эшләрен күрсә, алар шулай ук әйтәләр иде. Менә бу кеше имансызларның гамәлен кыла, ләкин үзе имансыз дип әйтмиләр иде. Ягъни кешенең гамәлен аералар иде кешедән. Чөнки Аллаһ сакласын, ул сүз кире дә кайтырга мөмкин, кардәшләрем. Али ибн Абу Талиб Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи сүзләрендә риваять кылды, кылды менә шул сүзләрне. Кара флаглар күрсәгез, җиргә иелегез һәм кымшанмагыз. Зәгыйфь кешеләр килер, аларга берәү дә әһәмият бирмәс. Аларның йөрәкләре тимер төсле каты булыр һәм аларның үзләре уйлап тапкан дәүләтләре дә булыр. Вәгъдәләрендә тормаслар, килешүләрне үтәмәсләр. Алар үзләрен хаклы дип әйтерләр, әмма дөреслектән ерак торырлар үзләре. Бер-берсенә шәһәр атамаларын кушамат итеп тагарлар, чәчләре хатын-кызларныкы төсле озын булыр, аннары бер-берсе белән талаша башларлар. Менә шул чакта Аллаһ кемнәрне тели шуларга хакыйкатьне юллар. Яшьләр адашып шул секталарга үзләренә зур зыян китерәләр. Кайбер чакларда шул секталарга китеп, әле хатыннарын да, гаиләләрен дә кертмәкче булалар. Үзләренә зыян китерерләр. Алла сакласын, кайбер җәмгыятьләргә үтерү дә кертәләр. Ә хакыйкый максатлардан ерак була башлыйлар. Чөнки хакыйкый мусульманнарның максатлары белем, Үзләрен гамәлләре белән вәгазь һәм үзләрен үзгәртү. Чөнки Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва җибәрелмеш ни өчен? Безнең холыкларыбызны үзгәртер өчен. Яхшы якка үзгәртер өчен. Һәм шулай ук Али ибн Абу Талиб шундый сүзләр әйтә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сүзләреннән: "Ахыр заманда акылсыз яшьләрдән торган төркем барлыкка килер. Алар Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләм сүзләрен сөйләрләр. Коръән укырлар, әмма сүзләре тамак төбеннән узмас һәм үзләре исламнан җәядән атылган ук төсле очып чыгарлар. Юлыгызда очрасалар, алар юкка чыкканчы көрәшегез. Аларга каршы көрәшүчеләргә Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә әҗерен бирер. Имам Аль-Бухари һәм Муслимда килгән хәдисләр, кардәшләрем. Әлбәттә, монда сорау туа, кара әле, монда секта, тегендә секта, ай, лучше мин вообще исламнан ерак булыйм әле дип әйтүче, әлбәттә, ул да башка сектага ләгүе шанслары зурая башлый. Ни өчен? Чөнки әгәр дә кеше урта юлдан бармый икән, ә урта юл, кардәшләрем, ничек кенә кеше уйлап чыгармасын, урта юл турында Аллаһ Тәгалә һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм сүзе әйтәләр дә, гамәл белән Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм күрсәтә дә. Туры юл бу дөньяны да алып бару, теге дөньяны да алып бару. Шуңа күрә әгәр дә кеше мин диннән вообще ерак булыйм, секталарга эләкмәс өчен дисә, ул башка дөньядагы секталарга эләгергә мөмкин. Ә менә шулай эләкмәс өчен, кардәшләрем, бу дөньяда тырышырга кирәк. Без бит әгәр дә берәр эшкә керәбез, ә кара әле, әйдә лучше мин эшләмим, монда хата, тегендә хата эшләрмен дә чыгарлар дип тормыйбыз. Булдырабыз дип Аллаһ бирсә башлыйбыз һәм хакыйкый рәвештә булдырабыз. Монда да бу дөнья өчен тырышкач, теге дөнья өчен инде әлбәттә күбрәк тырышырга кирәк. Бу дөньяны һәм теге дөньяны алып барам дип белем белән тырышырга кирәк, белем алырга кирәк. Чөнки Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә сезнең тышкы кыяфәтегез һәм матди байлыгыгыз буенча бәяләмәс. Сезгә аның аша бәя бирмәс. Ул сезнең күңелләрегезгә, калибларыгызга һәм сез кылган гамәлләрегезгә карый. Табараньдан килгән хәдис, кардәшләрем. Шуңа күрә хикмәтле сүз бар. Әгәр дә дөньяны үзгәртәсең килә, үзеннән башла. Үзебездән башлыйк. Ә белем алыйк. Белем алып, тормышка кертик. Ике дөньяны да алып барыйк. Чөнки кешеләргә түгел, үзебезгә карарга кирәк. Үзебезне үзгәртергә кирәк. Күп очракларда имамнар гади нәрсәләр турында сөйлиләр. Монда сөйлиләр, тегендә. Мин аны беләм дип утырабыз, ләкин кардәшләрем күп очракларда без аны белмибез. Чөнки беләбез дигән сүз, ул мин аны гамәлгә, тормышка керттем дигән сүз. Әгәр дә теориядә гына башта булса, ул белмисең дигән сүз. Намаз укырга кирәк, беләм. Әни әтине хөрмәтләргә кирәк, беләм. Ләкин әнисен хөрмәтләми, намаз укымый, күршесен хакын белми, димәк, ул белми. Ни өчен? Чөнки теориядә гына беләм дип әйтергә дөрес түгел. Менә әгәр дә син тормышка керттең, шул вакытта беләм дип әйтергә мөмкин. Һәм менә шул гади нәрсәләрне күп чакларда без кертмибез. Мисал өчен китерәм. Кечкенә генә мисал. Бер мусульман икенче мусульманга елмайса нәрсә була? Садака була. Бүген күпме бер-беребезгә елмайдык? Бик әз. Садака җыйырга кирәк бит инде аны. Елмаеп җибәр кардәшеңә. Әни әтиңә шалтыратып сәлам бирсән, бу да әҗер саваплардан булачак. Шуңа күрә, кардәшләрем, гади нәрсәләр күп, аларны үтәргә генә кирәк. Шул вакытта файдасы да була. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә шундый мәгънәдә хадис бирә, һәм сез аны беләсез, искә генә төшерәм. Э, белегез, кеше тәнендә бер ит кисәге бар. Әгәр ул сәламәт булса, бөтендән тән дә сәламәт булыр. Әгәр ул авыру булса, бөтен тән дә авыру булачак. Э, белегез ки, әлә вә һиел калб ул калбтыр. Бухарида һәм Муслимда килгән хадис. Шуңа күрә, кардәшләрем, Аллаһ Субхану ва Тәгалә безләрне үзебезне дә, э, гаиләләребезне дә, балаларыбызны да төрле секталардан сакласын. Һәм саклануның нәтиҗәсендә Аллаһ Субхану ва Тәгалә якынаербыз. Ләкин асылда беренче нәрсә тора, кардәшләрем? Икра бисми раббикәлләзи халяк. Укы. Сине яралткан Раббың исеме белән укы. Белем алыйк, кардәшләрем. Унберәр ел укыйбыз школларда. Университетларда тагын биш ел укыйбыз. Ни өчен? Менә бу дөнья өчен. 16 ел булды. Ә дин турында сүз барганда, теге әйтте, бу әйтте дип утырабыз, кардәшләрем. Әйдәгез, дини белем дә алыйк, специалист булыйк. Чөнки балаларыбызга бер берәр көнне әйтергә кирәк булыр. Матур сүз әйтергә кирәк булыр. Әнә теге хәзрәткә барыйм дип түгел, асыл белемне үзебез дә, әгәр дә өйрәнсәк, аларга бирә алабыз. Һәм шул белем аша балаларыбызны ул төрле секталардан сакларбыз. Ә бит Алла сакласын, кардәшләрем, кергән сектага кергән кешене кире тартып алу бик авыр. Субханак Аллаху бихамдик, ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк. Валлаху самиу. لا إله إلا الله العظيم الحليم.